Hayırlı kеш, Müslüm телевидениесі өзінің тапшыларын башлы эфирда Бөлекке жер сәхифәсе сездән килгән котлау хатлары белән мин Римма Абзалова таныштырырмын. 10 ноябрь көнне Россия Федерациясының Эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Мөслим районы Эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Раил Рауил улы Гатауллин бүлек хезмәткәрләрен лаеклы ялдагы ветераннарны һөнәри бәйрәмнәре белән котлый. 10 ноябрьдә хокук саклау органнары хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәре полиция көнен билгеләп үтәләр. Бәйрәм булса да, бу көнне дә полиция хезмәткәрләре парад формасыннан хезмәттә. Хокук саклау органнары нинди генә үзгәрешләр кичерсә дә, шунысы үзгәрешсез кала. Полиция һәр вакыт җәмгыятьтәге тәртипне һәм гражданлык хокукларын яклауны гарантиялый. Полиция хезмәткәрләре һәр вакыт иминлек сагында, кайчакта үз сәламәтлекләре, үз тормышлары бәрабәренә халык тынычлыгын саклыйлар. Hürmetli hizmettaşlar, hizmetkarlarыбыз, лайыклы ялдагы ветераннарыбыз. Сезне һөнәри бәйрәмебез белән ихластан котлыйм. Сезгә сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә иминлеге телим. Авыр, җаваплы һәм тынгысыз хезмәтебездә бар уңышлар гына юлдаш булсын. Ил көннәребез тыныч, дөньялар имин булсын. Җирле халкының тыныч, имин тормышта яшәвендә сезнең өлешегез зур, коллегалар. Алга таба да имин тормышта гомер кичерергә язсын. Бәла казалар булмасын. Тормыш егін иңнәренә салып, үргә менә ирнең асылы. Андыйларның максатлары зурдан, җиңә алар буран давылны. Ил улына әйләнә дә шәхес, ил хөрмәтен күрә хезмәттә. Яшәгез сез ир асылы булып, гомерегез үтсен хөрмәттә. Изге теләкләр белән Мөслим районы Эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Раил Рауил улы Гатауллин диелгән тәбрикләү хатында. Әлеге теләкләргә Мөслим телевидениесе дә кушыла. Хөрмәтле полиция хезмәткәрләре, бәйрәмегез матур, тыныч үтсен. Башкарган хезмәтегезнең әҗерен күреп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын сезгә. Жаннарны титрәтеп, күкләрне күкәрәтеп, кара кайгы килсә кешеләргә, көнне-төнне бүлеп, җәен кышын йөгереп, сез киләсез ярдәм итәргә. Жаннарны җилкетеп, гармуннар уйныйлар, бар халык бәйрәмендә җырлыйлар, бийләр. Сабан туй, яңа ел, сез һаман сафта, гаиләгез, балалар зарыгып көтәләр. Җил давыл яңгырында, исседә салкында, һәр вакыт иминлек, гаделлек сагында. Эчке эшләрдә эшләүче кызларга, ирләргә, офицер, солдатлар, хөрмәт дан сезләргә. Тынычлык юк җирдә, ыздышан халыклар, җилектә егетләр башларын салалар. Балалар ятимнәр, тол яшь хатыннар, сыкранып елыйлар аналар. Язмышлар бәйләнегәч шул изге хезмәткә, антларга һәр вакыт тугырыбыз балып. Югалткан дусларны әйдәгез искә алып, бер минут тынып алып. Җил давыл яңгырында, исседә салкында, һәр вакыт иминлек, гаделлек сагында. Эчке эшләрдә эшләүче кызларга, ирләргә, офицер, солдатлар, хөрмәт дан сезләргә. Җил давыл яңгырында, исседә салкында,
her vakit iminilik, gadillik sağında. İşki işlerle işlevşi kızlarga, irlerge, ofitser, soldatlar, hürmedan sizlerge. Ofitser, soldatlar, hürmedan sizlerge. Котлау хатын тыңларга якыннарының изге теләкләрен кабул итәргә экраннар янына Мөслим авылында яшәүче Фәррахов Рамил Кәшбетдин улын дәшәбез. Рамил абыйны әтиән исе туганнары, балалары котлый. Кайчан гына гомергә бергә булырга вәгъдәләр бирешеп гаилә корган идек. Балалар үстердек, аларны олы тормышка чыгардык. Кай арада үткән гомер. Улыбыз Мөслим авылында яшәүче Фәррахов Рамил Кәшбетдин улына 4 ноябрьдә 60 яшь тулды дип язалар безгә. Рамил безнең улы улыбыз. Рамил белән без әтияни булу бәхтен татыдык. Улыбыз йөзебезгә кызыллык китермәде, акыллы, тәртипле булды. Әни-сеңелләренә үрнәк булып яшәде. Улыбыз гомер буе көн күреш техникасын төзәтү белән шөгыльләнде. Күпләр өчен ул холодильник ремонтлаучы Рамил. Үз эшенең устасы, һөнәрен күңел биреп, яратып башкара. Лайыклы ялга чыккач тормыш башлана гына әле. Үткән тормышыңа бәя биреп, киләчәккә планнар кору, моңынча калып торган эшләрне башкару мөмкинлеге ул. Якыннарың белән күбрәк аралашу мөмкинлеге. Ерак араларны якынайтучы телефоннар эшләп торсын, ешрак күрешергә язсын. Кадерлебез, гомер бәйрәмең белән котлар сиңа ныклы сәламәтлек, гаилә шатлыгы, күңел тынычлыгы, бәхет куанычлар белән тулы озын гомер һәм тигезлек телибез. Әрнү сагыш белмә, һәр вакыт шулай олы йөрәкле, ярдәмчел бул. Изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, якыннарыңның ихтирамын, игътибарын, күңел җылысын тоеп яшәргә насыйп итсен Ходай. Бәхет бит ул җирдә яшәү, сөю, иртән торып тышта йөрү, кул аягың исән булып һәр вакытта дөнья көтеп йөрү. Бәхет бит ул балаларың булу, оныкларың җирдә йөгереп йөрү. Бәхет бит ул җирдә исән булу. Син бик бәхетле улыбыз. Без синең шушы бәхетеңә сөенеп яшибез. Бала чагыңны искә алабыз, истәлекләрне барлыйбыз. Нина белән тигез гомер итүеңне, гаилә бәхете телибез. Балалар, оныклар дип яшәргә язсын. Бүгенге мул тормышыңа шөкранә кылып гомер итәргә язсын улым. Яхшы хәбәрләр генә ишетергә насыйп итсен. Бәхет, шатлык, муллык юлдаш булсын, дуслар булсын дөнья көткәндә. Туганнар да һәр чак бердән булсын, тормыш сукмакларын үткәндә. Юбилейның матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Изге теләкләр белән әтиең Кәшбетдин, әниең Люция, балалар, оныклар. Бу теләкләргә туганнарың, балаларың, оныкларың һәм тормыш иптәшең дә кушыла диелгән котлау хатында. Рамил абый, юбилейгыз белән котлыйбыз сезне. Тигезлектә һәр яңа көнгә сөенеп, әти-әниегезнең терәге булып яшәргә язсын. Ришат Төхвәтуллин башкаруында агымсу җыры якыннарыгыз соравы буенча сезнең өчен яңгырый. Kitek bulsa da tiren yara, kirfegen tübeni kadama, akan sulara kara. Ümitlerin üzülgende, akan sulara kara. Ne kadar ağır bulsa da, ağım suyun taba. Ümitlerin üzülgende, akan sulara kara. Ne kadar ağır bulsa da, ağım suyun taba. Titrelip algan şağı, ders silkenip algan şağı, utlarga salgan şağı. Ümitlerin üzülgende, akan sularga kara.
sularga qara ne kadar ağır bulsa da ağın suyun tabar Dünyalar nindi bulsa da barışlarga qola sabırlıkların sınağını da akan sularga qara sabırlığını sındırma akan sularga qara ne kadar ağır bulsa da ağın suyun tabar sabırlığını sındırma akan sularga qara ne kadar ağır bulsa da ağın suyun tabar Ne kadar ağır bulsa da ağın suyun Müslüm avlanda yaşavшы әтиянебіз Нурия һәм Рәис Рахимуллиннарның гаилә коруларына 60 ел дип башлана алдагы котлау хаты. 60 ел элек көзгө эшләр тәмамланып, җиһан кышка аяк басарга әзерләнгәндә кадерләребез яңа тормыш башлаган. Якыннары аларга бәхет юраган, тигез тормыш теләгән. Әтиянебез парлы бәхетләрен гомер буе саклап, аннан безгә дә өлеш чыгарган. Без балалар шушы бәхетнең дәвамы булып дөньяга килгәнбез. Әтиянебез гомер буе хезмәттә булдылар. Тормышлары җиңел булмагандыр, тик бер кайчан да зарланмадылар. Безне дә хезмәт сөяргә, тормыштан ям табып яшәргә, туган кадерен белергә өйрәттеләр. Әти, әни, кадерлеләребез, гаилә бәйрәмегез, бриллиант туегыз белән сезне ихластан котлыйбыз. Сәламәтлегегез какшамасын, ныклы булсын, бер-берегезгә һәм безгә терәк булып, озын-озак еллар парлы гомер кичерергә язсын. Туар көннәр бары шатлык, куанычлар гына китерсен, бәхет өстәсен. Балаларыгыздан сөенечле хәбәрләр генә ишетеп, оныкларыгызның бәхтенә куанып яшәргә язсын. Күңел тынычлыгы һәм матур картлык телибез сезгә. Әткәй, янкәй, пар канатым, сез булганга дөнья түгәрәк. Иңне иңгә, җанны җанга куеп, яшик әле, яшик бергәләп. Акыллы сүз, алтын киңәш белән авыр чакта ярдәм итәсез. Адашканда ак юл күрсәтүче, күңел күзе, ул сез икәнсез. Сезгә саулык телим һәр дугада, тигез бәхет телим һәр вакыт. Мең рәхмәтләр әйтеп, шун йөрәктән карыйм сезгә, сөеп, яратып. Рәис абый, Нурия апа, бриллиант туегыз уңаеннан сезне балаларыгыз, оныкларыгыз, оныкчукларыгыз котлады. Әлеге теләкләрнең барысы да кабул булсын. Балаларыгызның игелеген генә күреп, оныклар бәхтенә сөенеп, якыннарыгызның күңел җылысын тоеп, яшәргә язсын сезгә. Düyanın tələrində əti əni var şilək Durmuş alıb barğanlarda Balamı deyip yanğanlarda İkisi birgə kirək Müldürəmə şiləkləri Əli var yürəkləri Əni yanında əti var Əti yanında əni İgizliklərin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey İgizliklərin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey
Кушлардай сайрашып үстік ғүмір күйені тәгізді Шайпаламады бар шилеклер Бір-екі юлдан бір адымда атлауға икегізді Мүлдір әмәс шилеклер әлі бар үйреклері Әні янында әті бар, әті янында әні İgizliklerin şularının, tazalықларын şularının Birsini Xuday jəlləmey İgizliklerin şularının, tazalықларын şularının Birsini Xuday jəlləmey Yaşamadıgız da bitsiz 58 düşün İndi yaşasagız idi Uçurgan kuşlarıgızның Toyup ihtibar kışın Müldüremez şilekler Elif var yürekleri Eni yanında eti var Eti yanında eni İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey Tügülmestinin par şilekler Tügülgen tuğlu bulmaz Qaysı kız bulmaganda da İki göz var şapta kebik Değil biz şılıp bulmaz Müldüremez şilekler Elif var yürekleri Eni yanında eti var Eti yanında eni İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey Birsini Xuday jəlləmey Birsini Xuday jəlləmey Алдағы құтлау қатын һәм жыртыңларға Яңа Қарамалы ауылында яшәүче Халиуллина Лилия Мирзанур кызын дәшәбез. Лилия ханыма изге теләкләрен яшьлек дусты Эльмира җиткерә. Студент елларын, яшьлекне искә алмаган чак бармы икән? Матур булды безнең яшьлек. Йорчаллы педагогия институтында Мөслим районыннан без берничә кыз укыдык. Лилия белән райондашлар гына түгел, группадашларда, бүлмәдәшләрдә без. Бары бергә югы уртак булды. Шатлык куанычларыбызны уртаклашып, борчуларыбызны бөлешеп, җирдагыча бер алманы бишкә бүлеп яшәдек. Мәтрәй кызы Лилия без күп балалы гаиләдән иде. Бүтән эшнең җаен белә, ашарга пешерергә дә оста, бәйли, тегә, кыскасы кулыннан килмәгән эше юк. Кул эшләренә осталыгы мәктәптә эшләгәндә нык ярдәм иткәндер мәгәен. Озак еллар укытучы булып эшләде Лилия. Бүген Иске Карамалы авылы советында хезмәт куя. Авылдашлары бик хөрмәт итә үзен. Гомер аргамак, инде безгә дә 50 Лилия. Яшь барса да, Лилия без яшьлектәге кебек уңган, җитез, өлгер. Кулыннан килмәгән эше юк. Аш-суга аста, өе тулы гөлләр үсә, элеккечә бәйләү тегүгә һәвәс дустым. Кызы белән улының кадерле әнисе, оныклары өчен сөекле дәваны ул. Лилия, дустым, кадерле без, туган көнең, юбилеең белән сине ихластан котлыйбыз. Сәламәтлек, күңел тынычлыгы, эшендә уңышлар телибез. Ул кызыңның игелеген күреп, оныклар бәхтенә сөенеп яшәргә, тормыштан тәм һәм ям табып гомер итәргә насыйп булсын. Авырлыклар бүтән очрамасын, сынаулар ура булсын. Кылган игелекләрен үзеңә йөзе, меңе белән әйләнеп кайтсын. Яшьлектә башланган дуслыкның кадерен белеп, аралашып яшик. 50нче көз синең бу сагада, 50нчесе түгел 100нче. Усын әйдә, картайсыннар еллар, тик картайтма бар күңелеңне. Һәр чак шулай яшьлек дәрте синдә янып торсын җәйге учактай. Саулык, байлык, күп шатлыклар шиксез булсын язгы офыктай. Без көйләгән хөрмәт бишегендә тибрәлгәндә сайрар асыл кош, син бәхетле, син бәхетле, син бәхетле дип хатын кыз.
Ливия ханым әлеге матур теләкләрне сезгә студент елларында бергә укыган группадашыгыз, бүлмәдәшегез, дустыгыз Эльмира җиткерде. Бу теләкләргә Лилия Җәүдәт, Әлфия Рауил дә кушылады Эльмира апа. Юбилейгыз котлы мөбарәк булсын Лилия апа. Туар көннәрегез кояшлы, барар юлыгыз озын һәм сикәлтәсез булсын дигән теләкләр белән алдагы җырыбызны сезнең өчен яңгыратабыз. Юбилейгыз матур үтсен. Dostlar gel kirek dostlar ömür itkende Ağır yollar jiңеләя birge ötkende Birge uça kuşlarda yardımlaşa kuşlarda Qanatlары talğan şaqlarda Janğa yakın dostlarını janğa yakın dostlarını ömür boyu kirek saklarga Birge uça kuşlarda yardımlaşa kuşlarda Qanatlары talğan şaqlarda Janğa yakın dostlarını ömür boyu kirek saklarga Dostlarım tüp kengäşleri kirek şağında Şadlığını bölüşsem şadlıklarım arta tağında Birge uça kuşlarda yardımlaşa kuşlarda Qanatlары talğan şaqlarda Janğa yakın dostlarını ömür boyu kirek saklarga Birge uça kuşlarda yardımlaşa kuşlarda Qanatlары talğan şaqlarda Janğa yakın dostlarını ömür boyu kirek saklarga Bizni bölüşik sir saklarlık dostlar barında Ortak uylar hıyallar yakın ayta bizni tağında Birge uça kuşlarda yardımlaşa kuşlarda Qanatlары talğan şaqlarda Janğa yakın dostlarını ömür boyu kirek saklarga Birge uça kuşlarda yardımlaşa kuşlarda Qanatlары talğan şaqlarda Janğa yakın dostlarını ömür boyu kirek saklarga Janğa yakın dostlarını ömür boyu kirek saklarga Туган көннәрен, гаилә бәйрәмнәрен билгеләп үтүче һәркемгә изге теләкләребезне юллыйбыз. Сәламәтлек, күңел тынычлыгы телибез сезгә. Барлык райондашларыбызны һәм районыбыз кунакларын Татарстан Республикасы Конституциясе көне белән тәбриклибез. Ил көннәр тыныч, имин булсын. Татарстаныбызда дус тату булып, бердәм булып яшәргә язсын.